артистлар дисәбез, хөрмәтле артистларыбыз, мин бик шатмын сезне шушы матур сәхнәдә күрүемә. Бүген безнең редакция коллективы район халык театрында кунакта. Инде безнең күп кенә тамашачыларыбыз хәтерли торгандыр, күптән түгел сез Исламия Махмутованың «Мәхәббәт чишмәсе» пьесасын сәхнәләштереп, аны райондашларыбызга тәкъдим иттегез. Спектакль аншлаг белән үтте. Белүемчә, инде халык бик нык яратты сезне, хәтта аяк үрә басып та сезне сак кына сәхнәдән җибәрмичә тордылар. Шулай бит бу инде сезнең эшегезнең нәтиҗәсе. Сезне халык зурлады. Моны зурлар өчен икән зур тырышлык кирәк. Siz tırıştınız, siz молодцы. Менә шуңа күрә дә бүген сездә хәзерге әңгәмәбез дә нәкъ шушы хакта булачак. Халык театр режиссеры Илназ Шакиров белән без бүген театрның бүгенге көне һәм киләчәге турында сөйләшеп үтербез. Илназ, ничек кәефләрегез сезнең? Аллага шөкер, минем кәефем дә шушы үзешчән артистлардан тора. Чөнки алар булмаса, әлбәттә, бу спектакльне тормышка ашырып булмас иде. Рәхмәт аларга, аларның гаиләләренә. Әгәр дә тарихка күз салсак, моннан күп еллар элек, 1976 елда безнең Балык Бистәсе халык театры оеша инде. Һәм аңа 1979 елда халык исеме бирелә. Театрыбызның монда миңа кадәр булган баш режиссеры инде ул әлбәттә Рифкат абый Гариевка бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Чөнки ул безне мәйдан баручы иде, атасы дип әйтергә була театрыбызның. Кызганычка каршы ул безнең арабызда хәзер юк. Без шушы халык театры күп кенә лауреат исемнәр алып килдек. Хәзердә әлбәттә шушы театрда мин беренче ел эшләвемә карамастан, без шушындый яшьләр белән бергә Исламия Махмутованың «Мәхәббәт чишмәсе» әсәренә алындык. Шушындый яшьләребез булганда әлбәттә театрыбыз алдагы гомердә яшәячәк, киләчәге бар. Без шушы Рифкат абыйдан калган эшне дәвам иттерергә телибез әлбәттә. Дәвамчылары. Илназ, менә спектакльне оештырганда нинди авырлыклар, кыенлыклар туды? Беренче чиратта. Бу бит спектакльне менә үстүсән ятладык та, сахнага чыктык та, нәрсәләр сөйләдек тә, киттек тә түгел, ул бит зур эш сырала аны башкарып чыгарыр өчен. Әлбәттә инде беренче әсәрне сайлап алганда, инде без аның темасына игътибар итәбез. Ул һәм идеясе, тема нәрсә турында бара, нәрсә өчен халыкка шушыны күрсәтергә теләр идек. Шушы безнең тамашачылар, әлбәттә инде алар ниндидер рухи байлык алып китергә тиешләр, бездән соң ниндидер нәтиҗә ясарга тиеш. Шушы спектакльне караганнан соң авырлыкка килгәндә авырлыклар булмады. Бу әсәрне без 3 айда эшләп чыктык. Аллага шөкер, чөнки иртәрәк тә булган булыр иде. Безнең мәдәният йортында эшләп килүче генә үзебезнең эшчеләр генә түгел бит әле. Чөнки араларыбызда менә шофер егетләребез бар, тәрбияче кызларыбыз, шулай ук полиция хезмәткәрләре, аларга бик зур рәхмәт. Шушы театрлыга хезмәт иткәннәр өчен. Шушы барлык спектакльдә катнашкан рольләргә килгәндә инде ул әлбәттә һәр артистлар шушы спектакльдә әсәрдә яшәделәр. Чөнки яшәгәндә генә шушы образны җиренә җиткереп халыкка күрсәтергә мөмкин. Менә ялгышмасам, сез инде спектакльне 2 тапкыр куйдыгыз. Дөрес әйе. 13 көнне тапкыр куясыз бит инде куясыз дип әйтү, ул реклама булмасын, халыкны тагын бер тапкыр кисәтеп куйып, әсәрләрне торсыннар, 13 инде җырап түгел, кисеннәр сезнең спектакльләрегездә. Безнең район халкы бу спектакльне күрде, бәя бирде. Авылларга чыгарга сезнең планда бармы? Һәм авыл халкы бу спектакльне кайчан күрә алачак? Безнең мәдәният йортларында. Әлбәттә, без инде сөйләшү бар безнең. Башка мәдәният өлкәсендә эшләгән үзебезнең коллегаларыбыз белән дип әйтергә була. Без өлкәгә вакыттагы кебек, Гәрчин якларында булырга телибез инде, Бүкәш зоналарында. Әлбәттә, шушы әсәрне халыкка тагын күрсәтәсе килә, чөнки бик яхшы килеп чыкты, чөнки монда музыкаль бизәлештә бик яхшы булды. Без инде рәхмәтебезне шулай үзебезнең якташыбыз Халидин абый Ахатовка җиткезәбез, чөнки ул безнең белән һәр даими эшләп килә музыка юнәлешендә.
Димәк, авылларга сез чыгачаксыз һәм авыл халкын да сөендерәчәксез үзегезнең шушы матур спектакльгез башлай бит. Алла бирсен. Көтеп калабыз. Әйтәгез инде менә монда артистлар да чыгылган, аларга да сүз бирик инде шулай бит. Менә минем әлбәттә теге ялганга хәлем юк спектакльгә килә алмадым, әмма ләкин уенча киләм. Алла бирсә, һичшиксез. Әмма шул нидә үзекләр карап үттем. Гөлия. Менә син шул хәтлек минем күңелемә үтеп кердең, әйме, үзеңнең шундый стай итеп уйнавың белән. Мин бу спектакльне 1-8 еллык Тинчурин театрында караган идем, аны ул вакытта инде безнең Лилия Махмутова уйнады мине синең рольны. Син менә шуның бөтен кылымышларын, бөтен ниләрен кабатладың. Менә син аны ничек алай уйнап чыгардың? Бу моны бит уйнар өчен осталык кирәк, Лилия. Шешек менә үз соравыңа җавап итеп, әйтәсем килә шуны. Мин бу спектакльне үземдә бер тапкыр да караган кеше түгел. Синең кебек мин дә аны үзекләрдән карап, гәүдәләндердем дип әйтәм. Мин бу рольдә чыннан да яшәдем. Һәм әйтәсем килә шуны, Зәмзәмия ул үз дөньясында яшәүче бәхетле хатын. Ни эшлисе килә, шуны эшли ул. Менә башка рольләрне алган очракта һәрберсенә менә үзенең куелган хезмәте бит. Ә минем рольдә дәслек итеп, мәсәлән, сиксә сөйләшеп, җырлый җырлап, жатамы, турамы, уларны телничекли шулай эшли. Яратып башкарды. Чынлап та яшәде. Режиссер әйтмешли, менә ул безгә беренче тапкыр без сәхнәгә чыккан вакытта 27 март көнне. Кызлар, егетләр, сез шушы минуттан Гүлия да түгел, Илшат та түгел, Риф та түгел, шушы түгел, сез үз рольләрегездә яшәп киттегез. Һәм менә шушы сүзләр чынлыкка капылып торды. Мин сәгъдә шәһәрендә килә, иҗади мушат дип калам Гүлия шулай. Нинди генә спектакльдә катнашсаң да, нинди генә роль бирсәләр дә сиңа җиңенә җиткереп, шулай матур итеп, шул рольдә яши торган итеп уйнап башкарып чыгасың иде. Бик рәхмәт. Миңа каршы менә шушы кызыл күлмәкләрен киеп матур гына җылмаеп утыручы тагын бер Гөлия, менә синең роль анда Айсылуның баласын үзеңә алып калу. Син менә минемчә инде ул аны кичерү бик авыр булыр иде, әгәр дә сине сөйгән ярыңны кемдер тартып алып китеп, һәм сиңа шундый адымга басырга кушсалар, аны күп кеше алай башкаручы алмасы. Әгәр дә тормышта шундый очрак булса, син ничегрәк тотар идең үзеңне? Тормышта аны сакласын инде. Әгәр дә минем сөйгән ярым хыянәт итеп, шундый адымга бара икән инде. Ул бит аны яраткан, ә мин аны яратам. Мәсәлән, мин ул баланы алырмын. Димәк, мәхәббәт өстенрәк шулай бит, ачу нәфрәткә караганда мәхәббәт өстенрәк. Илшат, менә син ул спектакльдә дөресен әйткәндә хыянәтче ролен башкарасың. Син бер кызны яратасың, аннан соң кисәк кенә ул икенче кызга китеп барасың, әйме?